Коронавирус йоқтырып, үзек дәваханәгә мөрәҗәгать итүчеләр саны кимеми, киресенчә, соңгы вакытта аларның артуы күзәтелә, ди баш табиб Айдар Фатыйхов. Узган атнада шундый 50 очрак теркәлгән. Бүгенге көндә 3 кеше стационар бүлектә дәваланып уза. Авырудан саклану чаралары турында онытмаска кирәклеген табиблар янәдән искәртә. Основная проблема – это массовое скопление людей. То есть, если люди будут соблюдать противоэпидемические правила, то в этой ситуации, я думаю, что роста не будет. Район буенча коронавируска каршы вакцина ясатучыларның кимүе күзәтелә. Прививка ясатмаган, хроник авырулары булган өлкәннәр аеруча борчый, ди баш табиб. Вакцина ясау урыннары элекке адресларда, үзәк дәваханәдә, Искезе һәм Мирный бистәләрендәге амбулаторияләрдә башкарыла. Многие люди забыли уже, когда вакцинировались. Мы помним правило, что ревакцинацию нужно проводить через полгода. Вакцина у нас есть. Вакцинировать мы готовы. С осмотром врача, все как положено, естественно, с учетом тех противопоказаний и показаний, которые есть. Не вакцинируются. Йогышлы авырулардан саклану өчен вакцинадан кала кеше күп булган урыннарда йөрмәскә, кулларны һәрвакыт сабын белән юарга һәм битлекләр кияргә киңәш итә белгечләр. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.